Ул көннән 3 елдан артык гомер узган. Ләкин тамашачы күңеленә уелып калган күпме чыгышлар башкарган мираслылар, күпме алкышларга күмгән аларны халык. Әйе, халык, чөнки 2012 елдан алып ансамбль халык исемен горур йөртә. Мирас район күләмендә генә түгел, ә Русиянең төрле төбәкләрендә дә билгеле ансамбль. Безнең районның данын, безнең халыкның культурасын, безнең халыкның гореф-гадәтләрен без Илеш районының сәхнәләрендә генә түгел, хәтта үзебезнең баш калада, бүтән шәһәрләрдә республиканың, шулай ук чит өлкәләрдә Казан, Саратов, Самара, Ульян сәхнәләрендә шушы безнең коллектив безне горур итеп Илеш халкын, Илеш районын данлаган коллектив. Шын күңелдән шушы бәйрәмегез белән сезне ихлас тәбриклибез. Һәр коллективта катнашкан солистка саулык, сәламәтлек теләйбез. Алдагысында да менә шулай итеп матур, горур и булдыклы итеп безне сәхнәләрдә күрсәтергә, Илеш районын күрсәтергә сезгә насыйп булсын. Илдар Иршат улы изге матур теләкләреннән соң юбилей форсатыннан ансамбль солистлары Ришат Абдуллина, Илдар Хайбрахмановны, Айвар Миңнугуловны, Рәйлә Зарипованы почет грамоталары белән бүләкләде. Һәм инде мирасны оештыручы, алыштыргысыз җитәкчесе Гыйльмулла Абдуллинга ансамбльгә уен кораллары алу өчен 300 мең сумлык сертификат тапшырды. Тамашачы аларның чыгышларын көтеп ала. Уен кораллары чыңында үткәннәрнең моңлы хатирәсе. 30 ел дәвамында ансамбль төрле үзгәрешләр кичерде. Репертуар үзгәреп торды, башкару дәрәҗәсе, чыгышлар саны шактый артты. Коллективны оештыру бер мәсьәлә, аны һәр вакытта даими рәвештә әйдәп тә барырга кирәк бит инде. Ул вакытта менә фикердәш дип әйтәм мин аны, хезмәттәш алар инде икенче яктан. Бергә башлангычларның күбесендә торган Әдип Башаров, Рәсүл Мөхәммәдиев, Ришат Абдуллин, Флүр Латыйпов, без башлап ебәргән вакытта инде скрипкада уйнаучыбыз Мөхтәбәр Шәгыянов агай. Ул олы яшьтә булуына карамастан, аның үзенең галәте бар иде. Гыйльмулла апай әйдә кереп, шушы скрипкага җайлы көйләр уйнап, шул концертта мин дә катнашайм әле дип. Шундый кешеләр булганда әйдәп торучы, ярдәм итеп торучы булган кешеләр белән эшләү рәхәт иде. Булар белән күп әйберләрне, яңа әйберләр өстәргә менә алар белгән, алар чорындагы җырларны без калдырмаска тырыштык бит инде. Хәтсез генә еллар үткәч, безнең коллективның кешеләре әкренләп район мәдәният сараена күчә башладылар. Иң беренче Рәсүл Мөхәммәдиев монда күчтеләр. Давай шушы двориста оештырып җибәрәйек әле шушыны дип. Монда күбрәк мөмкинчелекләр дә бар. Костюмнар тектергә, инструментлар алырга бит инде, яңа инструментлар. Бүгенге көндә инде Рәсүл Мөхәммәдиев үзе мәрхүм кеше, урыны җәннәттә булсын. Ну, ул двориста оештырып ебәргән коллектив исеменә дә ул кушты инде, Мирас исеме. Ул халкыбызның чынлап та җыр, моңларын, бию көйләрен киләчәккә мирас итеп калдырырга уйлап эшләнгәндер инде ул дип уйлыйм. Төрле әсәрләр өстәй безнең репертуар бүгенге көндә хәзер әйтәсем килә 50-дән артык инструменталь әсәр бар. Бу инде үзебезнең шушы җирлектә яшәгән, Идел белән Урал арасындагы гына яшәгән халыкларның көйләре, җырлары кергән. Бу инде үзебезнең менә кая гына барсак та репертуарның төрлелеге безнең коллектив өчен халык тарафыннан җылы кабул ителә. Ансамбльнең олы буын вәкилләре
әйтеп китәргә кирәк. Россия Федерациясының атказанган укытучысы Мөхтәбәр Шагиянов, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәсүл Мөхәммәдиев, Башкортстанның атказанган табибы Рәмис Камалов һәм бөтен гомерен мәдәният өлкәсенә биргән Марый гармунчысы Анаша авылының егете Андрей Васюткин. Бұлар безнең арада бүгенге көндә юклар. Урыннары җәннәттә булсын. Алар үзләренең хезмәтен Мирас ансамбленең репертуарына бик күп өлешләрен кертеп калдырдылар. Без аларны бер вакытта да онытмыйбыз. Һәр вакыт хөрмәт белән искә алабыз. Инструменталист хәвәскәрләрнең энтузиазм аркасында районда халык уен кораллары популярлашты. Ансамбль Башкортстан һәм Татарстан Республикасы профессиональ коллективлары өчен шактый талантлы башкаручылар тәрбияләгән. Инде Русия, Башкортстанның төрле төбәкләрендә узган конкурсларда Мирас югары күрсәткечләр иясе. Тарихы 30 еллык хәтсез чыгышлар белән бәйле, төрле бәйгеләрдә матур урыннар алып кайтырга туры килде бит инде. Менә берсенә генә тукталып китәсе килә. Янаул шәһәрендә Моңгабай гармун Фатих Ихсанов исемендәге 2 елга бер үтеп барадыр инде ул. Шушы бәйгедә 11нче елдан алып 3 мәртәбә беренче урынны алырга тырыштык инде. Соңгысы 19нчы елны инде безгә мәдәният министры үзе гран-при тапшырды. Үзебезнең тугандаш Татарстанда үткәрелгән түгәрәк уен, телевизионный конкурс җырлыйк әле тапшыруында катнашу. Шуннан халыкара татар конгрессында чыгыш ясау. Онда мәртәбәле урыннар алу. Үзебезнең Башкортстанда үткән, үзебезнең районда үткән Аваз фольклор фестивалендә тоже лауреат исемнәре безгә һәр вакыт бирелеп торды инде. Иҗади коллективка яңа уңышлар юллап калабыз. Тагы да югары юбилей даталарыгызны билгеләп, заман җилләренә каршы торып, ансамбльнең йөрәк утын сүндерми, саклап, тамашачыларыгызны чыгышларыгыз белән сөендерегез әле, Ярославлар.